Быйылғы туристлык сезоны рәсми рәвештә башланды. Татарстанда яшәүчеләр җәйдә койларга барып ял итә ала. Республиканың үзендә нинди туристик маршрутлар бар? Булар турында киләсе язмада. Быйыл җәй республика халкын Татарстанның матурлыгын һәм истәлекле урыннарын өйрәнергә чакыралар. Яңа туристик сезонда күп санлы кунакларны шаккатырлык яңалыклар бар. Туристик сезоны башланды инде. Беренче төркемнәр Мәскәү белән Санкт-Петербургка очты. Бу шәһәрләрдән Казанга да туристлар килә. Республика кунакларына Казан Кремле, Зия шәһәр утравы, Раифы, Болгар, Чистай һәм Алабуга буенча экскурсия программалары билгеләнгән. Татарстанда берничә көнгә исәпләнгән ял көннәрендә 1001 ләззәт программасы да кызыклы гына. Идел елгасы буйлап сәяхәт итүдә туристларга Татарстан турында күп кенә тарихи мәгълүматлар белән танышу мөмкинлеген бирә. Жителям республики можно посетить все Круизлар елдан-ел арта бара. Аларның маршрутлары бар ди Татарстан территориясе аша гына уза. Һәр торак пунктта кызыклы мавыктыргыч экскурсия программалары тәкъдим ителә. Июньдә Болгардагы автотуризм фестивале үз автомобильләрендә сәяхәт итәргә яратучыларны җәлеп итәр. Августта Алабугада Бөтен Россия спас ярминкәсе һәм Коңгырау шыңы фестивале зур вакыйга булыр дип көтелә. Август айында дистәләгән мең россияле урта гасырлар сугышы тарихына багышланган Бөек Болгар фестиваленә җыела. Тимер юл маршрутлары буйлап сәяхәт итәргә яратучыларга да кызыклы тәкъдимнәр байтак. Шуларның иң популяре Зия станциясенә кадәр һәм аннан автобуста утырырга кадәр сәфәр кылу. Тагын бер маршрут бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның туган ягына алып бара. Велосипедта һәм ретро турларда оештырыла. Татарстанда модульле экологик кунакханәләр, шәһәр читендәге клублар, күңел ачу базалары да күп. Хәләл концепциясе дә бар. Отдых на природе, это, конечно, не то. Табигатьтә ял иткәндә физик активлыкка зур игътибар бирелә. Аңа экологик урман терапиясе программалары кертелгән. Мунча комплексларда уңышлы гына файдаланыла. Быел җәен республиканың төрле районнарында тагын 6 шундый объект ачыла. Не обязательно для этого ехать далеко, лететь куда-то. Турист буларак ерак төбәкләргә барып торырга, ерак араларга очарга да кирәкми. Нәкъ үзебездә дә хәзер бик күп кызыклы урыннар бар. Ял көннәрендә майдан башлап сентябрьгә кадәр җылы сезонда үзеңә яңа маршрут табарга мөмкин. Заманча хезмәт күрсәтелә, махсус программа, тәмле милли ашамлыклар тәкъдим ителә. Татарстанда җәйге ял уңайлы, кызыклы, онытылмас булырга охшаган. Фәнис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Татарстан яңалыклары.